Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. Беренче бүлек. Алла ихтыяры менен Гайса Мәсихтің илсеһе булырга сакырылган Павелдан һәм имандашыбыз Сафсендан Коринфтагы имандаштар бердәмлегенә, Гайса Мәсих аша Аллага багышлангандарга, уның изгеләре булырга сакырылгандарга һәм һәр җирдә лә Раббыга, уларның һәм безнең Раббыбыз Гайса Мәсихкә мөрәҗәгать итүчеләрнең бөтенеһенә сәлам. Атабыз Алланан һәм Раббы Гайса Мәсихтән һезгә мәрхәмәт һәм именлек булһын. Һезнең өчен Аллама һәр вакыт рәхмәттәр укыйм. Чөнки һезгә Гайса Мәсих аша уның мәрхәмәте бүләк ителде. Шул сәбәпле Гайса Мәсих аша һез рух тарафынан бирелгән бөтен һүздә лә, белемдә лә баяныгыз. Шуның менән һезнең арагызда Мәсих хакындагы шаһитлыгыбыз расланды. Шуңа күрә Раббыбыз Гайса Мәсихтің килеүен көткәндә, бер ниндәй дә рухи һәләткә мохтаҗлыгыгыз калманы. Раббыбыз Гайса Мәсих килгән көндә гаебегез булмаһын өчен, Алла үзегезне һуңгы көнгә тиклем ныгытасак. Ул һезне үзенең улы Раббыбыз Гайса Мәсих менән һезнең арагызда аралашыу һәм бәйләнеш булһын дип сакырган. Алла үз вәгъдәһенә тугры. Имандаштар, Раббыбыз Гайса Мәсих исеме менән үтенеп һорайм. Барыгызда бер һүздә торыгыз, арагызда бүленештәр булмаһын. Киресенчә, бер рухлы һәм бер фикерле булыгыз. Мин, имандаштарым, арагыздагы ызгыш талаштар хакында Хлоя йортындагылардан белдем. Арагыздагы мин Павелдыкы, мин Аполлостыкы, мин Кифаныкы, мин Мәсихтеке дип әйткәндәрне күз уңында тотам. Мәсих бүлгеләндеме? Әллә Павел һезнең хакка аркы сакка кадакландымы? Бәлки, һез Павел исеме менән һауга сумдырылу юлаһын үткәнһегездер. Аллага шөкер, мин арагыздан Крисп менән Гайдан башка береһен дә һауга сумдырманым. Шуңа күрә беркем дә Павел мине үз исеме менән сумдырды дип әйтә алмай. Хәер, улардан тыш мин Стефан өендәгеләр менән был юланы аткардым. Әмма тагы берәйһен сумдыруымды хәтерләмәйм. Гайса Мәсих мине һауга сумдырырга түгел, һөйенесле хәбәрне вәгазьләргә ибәрде. Вәгазьләгәндә Мәсих аркы сагының әһәмияте югалмаһын өчен зирәк һүзләр кулланырга тиеш түгелмен. Аркы сак тураһындагы хәбәр һәлакәт юлынан баручылар өчен ахмаклык, безгә котылу юлынан баручыларга Алла кодрәте. Изге язмала әйтелгәнсә, зирәктәрнең зирәклеген юкка сыгарырмын. Акыллыларның акылдарын кире кагырмын. Кайда акыл ияһе, кайда канун белгесе, кайда был замандың фәлсәфәселәре? Алла был дөнья акылын ахмаклык дип күрһәтмәнемени? Алла үзенең зирәклеге буенча билдәләгәнсә, дөнья үз акылы менән уны танып белә алманы. Шуның өчен ул иман тотучыларны ахмаклык дип ханалган һөйенесле хәбәр аша коткаруды яхшы эшкә һананы. Яһүдләр мөгъҗизәләр талап итә, гректар зирәклек эзләй. Без иһә аркы сакка кадакланган Мәсихте вәгазьләйбез. Был яһүдләр өчен мыскыллау, башкаларга ахмаклык, әмма Алла тарафынан сакырып алынгандар өчен яһүдме ул, грек булһынмы, Мәсих Алла кодрәте һәм Алла зирәклеге. Алланың ахмаклыгы кеше акылынан өстенрәк, һәм Алланың көчсезлеге кеше көсенән куәтлерәк. Имандаштар, Алла сакырган вакытта һез кем инегез? Арагызда әдәмсә фикер йөрөткән акыллылар да, кодрәтлеләр дә, затлы нәселдән булгандар да күп түгел ине бит. Әмма Алла акыллыларны һәм көчлеләрне юкка сыгарыр өчен дөнья самаһы буенча ахмак һәм көчсез дип ханалгандарды һайлап алды. Береһе лә Алла алдында мактанмаһын өчен, дөньяла мөһим ханалгандарды хур итер өчен. Ул дөньяның әһәмиятһез дип исәпләнгәндәрен һәм кәмһетелгәндәрен һайлап алды. Әмма һез хәзер Алла аркаһында Гайса Мәсихтәһегез. Гайса Мәсих безнең өчен Алланан килгән зирәклек. Ул безнең хаклыгыбыз, изгелегебез һәм гунахтардан азатлыгыбыз. Шулай итеп, изге язмала әйтелгәнсә, Мактанырга теләүсе Раббы менән мактанһын.